театрының йолдызы, шушы күннәрдә үзенең 70 яшын тутырган халкыбызның яраткан артисты Әлфия Якуб кызы Хәсәнова белән очраштык сәхнә артында. Әлфия апа, әйтегез әле, Тинчурин театрының сәхнә артының аның бер аерым бер рухы, исе бармы аның? Аның рухы, исе булмыйча, бу бит безнең Тинчурин театрының артистларының рухы гына түгел, монда элеккеге Камал театры корифиларының да рухлары яши. Менә шунда безнең бер артистка спектакльләр чыгарган вакытта йоклап кала торган гадәте бар иде. Ул әйтәдер, бәлки шаярып әйткәндер инде безгә, бәлки шаярмагандыр да. Әйе, төнлә белән монда йөриләр, аяк тавышлары ишетелеп киткән шикелле, ничектер күләгәләр узып киткәли дип әйтәдер. Мин үзем инде монда кунып калганым юк. Әмма дә ләкин, әйе, мин ышандым аның шушылай дип әйткән сүзенә. Йөридер, рухлары да йөридер, шатланалардыр. Безнең яхшы спектакльләр чыкканда, начарлары чыкканда борчылалардыр. Менә шул борчылган вакытта аяк тавышларын ишеттереп йөри торганнардыр инде алар. Магайын. Шундый хәл була ала микән? Була дисәң була инде ул, булмый дисәң булмый инде ул, кем әйтмешли. Элеккеге заманнарда без инде андый нәрсәләргә ышанмый идек. Ә менә хәзер соңгы вакытларда телевизорлардан да шундый мөгъҗизави хәлләр турында сөйлиләр. Аннары, мәсәлән, авылларга кайтып, күрше-тирәләр белән сөйләшеп утырганда да шундый мөгъҗизави хәлләр булуы турында сөйлиләр дә, кай вакытта шулай ышанып та куясың. Әлфия апа, актриса 70 яшьтә актерлыгын саклап кала аламы ул? Ой, ул яшьне әйткәч, кисәк кенә эсселе суыклы булып китә инде тәннәр. Бер уйласаң, ул инде, әйе, әле әлхәмдүлилләһ, шөкер дип әйтәсең. Икенче уйласаң инде, чынлап та бик бу зур сан. Нигә? Монда инде менә именно нәкъ менә шушы вакытта өлгергәнлек чоры. Менә бүген артист укып бетерә дә театрга килә. Ул бит әле артист булмый. Артист булып өлгерер өчен кимендә әле 10 ел туз ашарга кирәк. 10 ел чыкмаган рольләрен өчен елап, кайгырып, борчылып, сорашып, карап үтәл ул. Аннан соң әле ул яңадан теге баткаклык була бит әле. Бер аягы дерелдәп тора торган су буйларында әле шулай булып үтә. Менә хәзер инде мин, әйе, мин уйлыйм, мин инде шушындай яшькә җиттем. Мин инде нинди генә роль бирсәләр дә уйнармын, уйный алырмын, борчылмамын дип. Һәм әле моннан күптән түгел генә шушындай вакыйга булды. Чынлап та шушылай дип әйтеп биргән вакытта минем шушы фикерләремне үзгәртә торган. Күпме генә артист эшләмәсен, 70-кә җитәме, 80-гә җитәме, күпме аның хәзинәсе, күпме аның аркасында капчыгы булсын, шушы рольләр белән тулган әйме, барыбер нәкъ шушы хисләрне кичерәсең. Кулыңа рольне алуга сразу иң беренче йөрәк бер кысылып, киңәеп, тарайып ала. Аннары күз йөртеп чыгасың. Шул вакытта инде, әгәр дә ул сиңа ничектер ишетелгән, беленгән булса инде, ничектер кисәк кенә күңелгә җылы йөгереп үтә. Ой, карар мин моны булдырырмын дип уйлыйсың да, яңа баштан репетициялар башлангач, тагын шушы беренче класс шикелле әлифба китабын укыган кебек, шуны укып өйрәнә башлыйсың. Тагын син белмәгән әллә нинди холыклар килеп чыга. Карале, бу бит инде төсләр, ничә генә төсле югыйсам дип уйлыйсың. Менә шушы халәтне әле син танымаган халәтне уйлап чыгарасың. Ул инде
ничә генә яшьтә җитсәң дә, барыбер роль чыгару үзе рәхәт, ләззәтле һәм бик каты, авыр, газап белән теге әйтәләр бит, бала тапканда үзе рәхәт, үзе газаплы дип. Нәкъ шулай бала тапкан шикелле үзе газаплы һәм рәхәт булып килеп чыга инде ул, килеп чыга алса. Менә анда инде куаныч, анда инде сөенеч була. Кайсы рольләрегезнең шулай ләззәтен бик хәтерлисез? Бер генә рольдә газапсыз һәм ләззәтсез чыкмый инде ул. Менә минем ничек дип әйтим, бик теге мин моны җиңел генә чыгармын дип әйтеп уйлыйсың да, алар барыбер җиңел генә чыкмый. Йокысыз төннәр, төннә белән уянып китсәң дә шушы роль турында уйлыйсың. Ашарга пешергәндә дә шушы турыда уйлыйсың. Мәсәлән, инде мин моны монда гына түгел, берничә җирдә сөйләгәнем бар. Моннан әле безнең инде ул спектакль бик затлы, бик матур спектакль булуына карамастан, бүгенге көндә инде ул безнең сәхнәдә бармый. Гөләндәм туташ хатирәсе дигәндә, мин анда баш рольне башкардым, Гөләндәмнең олы чагын, һәм әйтәсем килә, ул бик шундый газап белән башланды. Аның шуны мин радиога кереп Әмирхан Енекинең әсәрләрен 3 сәгать тыңлап утырдым. Бер ничектә я уңнан, я суңнан килеп чыкмаган кебек хис иттем. Режиссер белән уртак тел, уртак фикергә килә алмыйча бик озак көннәр һәм йокысыз төннәрем үтте. Йыладым, балконга чыгып йылый торган идем. Шуннан көннәрдән бер көнне шушы радиоларны тыңлаганнан соң, тагын минем шундый гадәтем бар иде. 9нчы класста, 8нчы класста көндәлек яза башлаган идем. Ул көндәлекләрем минем әле бүген дә исән-сау. Мин шул көндәлекләремне актарып, бер кайчан да кулыма алынмаган көндәлекләремне актарып, шуларны укыган вакытта үземнең хәләтемне тутып алдым. Да? Каралы мин әйтәм, әйе, шуннан шушыны уйлап утырган вакытта кулымдагы китапка кинәт кенә ут бирүче минем йөземә түгел, шушы кулымдагы көндәлеккә төшерде яктыны. Аннары мин кисәк кенә шушы көндәлеккә карадым да, аннары соң минем йөземә төшергәч, мин тагы шунда карадым да, менә шушы минутта түгел, минут түгел, менә шушы секундта мин шушы Гөләндәмне таптым. Аннары инде менә шуннан башланды инде ләззәт, шуннан башланды инде аңлашучанлык, шуннан башланды инде рольне ярата башлау. Әйе, әйтәсем килә, халык та аны бик яратты. Ул бик затлы, бик матур спектакль. Без әле аны уйнап, яратып, өлгереп, уйнап туеп бетерә алмаган вакытта, biz инде аны хәзер әле уйнамыйбыз. Әлфия ханым, сезнең Гөләндәмегез нинди иде ул? Менә искә төшерик, ул бит инде Салих Сайдашевка кияүгә чыга алмый. Әйе, ул аның мәхәббәте. Сез аның күңел халәтен ничек ачтыгыз? 50 елдан соң нәрсә уйлаган бу турыда? 50 елдан соң, әлбәттә, аның тормышы матур булган. Мин менә шушы вакытта үземнең нәкъ шушындый үземнең яраткан беренче мәхәббәтемне исемә алдым. Һәм шушы минем шушы вакыттагы хисем ничек булса, миңа да инде нәкъ шушы яшьләр тирәсе иде инде аны уйнаганда, 70 булмаса да инде берничә ел, 1-2 ел элек кенә бит инде ул шушы хәләттә. Һәм Гөләндәм дә нәкъ шушы хәләтне кичергәндер дип уйладым. Әлбәттә, ул яшендә 18 яшьтә үпкән өчен 50 яшьтә инде силкенеп, сикереп сөйнеп утырмыйсың. Анда инде уже хисләр сайыкмаган. Алар инде йөрәкнең иң эчке җиренә үк яшеренеп, ул инде хәзер теге бураннар уйнатмыйча гына, кичке ай яктысында сараң гына елмаю белән хисләрдә инде башкачарак үзгәреп, шушы мәхәббәткә дә башкача үзгәрәк
фикер ташланып, шул нисбәттән чыгып уйладым инде дип уйлыйм үземне. Әмма дә ләкин барыбер әйтәләр бит, беренче мәхәббәт һәр вакыт йөрәктә була дип. Мин инде ул мәхәббәт мәңге онытылмый дип әйтмим, чөнки ул бит яшьлек. Яшьлек дип уйлаганда, анда шул кеше, анда шул мәхәббәт. Шуңа күрә ул мәңге кире кайтмаслык булып, йөрәктә кала торган халәттер. Ә сезгә кайсы җыр туры килә? Сезнең күңел халәтен кайсы җыр аша? Халык җырымы ул? Бер генә җыр ул инде әйтәсем килә менә мизгелләрдән тора. Гел генә бер төрле мизгелдә яшәмисең бит. Менә синең була борчылган мизгелдә бер төрле җыр. Аннары менә авылга кайтканда тагын менә минем инде авылдагы йортым, инде аның тәрәзәләре кадакланган, теге башын иеп картайган әбиләр йөргән сыман, шул вакытта инде теге күрше күләннәргә кирип чыгам, алабуталар баскан дигән шушы җырлар, шундый җырларны мин инде юлдан көйләп кайтам. Шул хәтле күңелемне менә күземнән яшь акмаса да, күңелемнән, җанымнан яшь тама инде дип әйтәсем килә. Менә халәттән, мизгелдән тора. Бу минутта нинди җыр? Гел генә гомер буе һаман шул бер генә җырны җырлап, һаман шул җыр гына булмый. Әлбәттә, мин яшь гомер бер килсә, кайтмый ул яңадан дигән җырны гел шыңшып йөрим. Теге кыймак пешергәндә дә, аның сүзләрен әйтмәсәм дә, көен гел шыңшып йөрим. Ну инде, әйе, шулай бит инде. Яшь гомер бер үткәч, кайтмый ул яңадан. Күңел кайтыр дип көтә дигән сыман. Минем шулай, бер генә төрле җыр түгел, төрлечә. Әлфия апа, менә Тинчурин театрында сез бит инде 81-нче елдан, 79-нчы елдан. 43-нче сезонны быел тәмамладым. Ул вакытта бит инде Кремльдә урнашкан. Әйе, сәгать астында. Искә төшерик әле, менә театрга килеп кергәндә беренче күргән кешегезне хәтерлисезме? Беренче очраткан кешегезне, беренче тапкыр театрга килгәндә. Хәтерләмим. Мин шул баскычтан менгәндә бик каты дулкынланып, дирелдәп, кызыл өстемдә кызыл күлмәге, шуны хәтерлим. Кыска җиңне, киң итәкле кызыл күлмәк һәм билемдә путайы. Шул күлмәгемне бик яратып кидем һәм шушы күлмәк сиңа бик килешә дип әйтәләр иде. Ну, дулкынлануым беләндер хәтерләмим. Кемнедер күргәнемне хәтерләмим. Әмма дә ләкин мин инде бу театрга аяк басканда, мин бит инде артистларны белә идем, спектакльләрне карый идем. Аннары без укыганда шушы Күчмә театрда Муса Җәлил исемле спектакль куйдылар. Мин инде аны шушындый мәсьәләгә калган сайын, Күчмә театры дип әйткән сайын әйтәсем килә. Шунда Муса Җәлилне уйнады Фердинанд абый. Менә шушы кайсы гына театрларда куелмасын, шушындый итеп Мусаны уйнаган артистны әле минем күргәнем юк. Или ул безне анда карарга дип җибәрделәр инде укыганда. Менә теге Кулгалины куялар бит. Кулгалины куйдылар. Менә Ринат Аюпов куйды Кулгалины Чаллыда. Шунда аны Илнар Низамиев уйнады. Мин шушыны Казанда карадым. Ниндидер фестивальгә килделәр дә, минем шунда мәңгелеккә булып хәтеремдә уелып калды. Бу чынлап та Шын Юсуф шушындый булгандыр. Бу нәкъ менә Юсуф кыйссасын укысам да, элек бит инде ул өйдән өйгә укылган, һәрбер кешенең йортында булган Юсуф. Шуның белән багу уен дип әйтим, нәрсә дип әйтим икән инде. Фалашу булган. Шушы Юсуф китабы белән фалашканнар. Менә шушы Юсуф китабының Юсуфы минем бүген дә күз алдымда нәкъ Илнар Низамиев шушындый булгандыр. Юсуф шундый булгандыр дип күңелемдә уелып калган. Нәкъ шушылай Муса Җәлил дә Фердинанд абыйның уены нәтиҗәсендә минем күңелемдә менә шушылай уелып калган.
Анда бик көчле артистлар эшлидер безнең театрда. Мин инде күчмә дип әйтсәләр, минем хәтта әзгәрәк күңелем рәнҗеп тә куя. Чөнки анда искиткеч, затлы, чиста, матур спектакльләр куела иде һәм әйтәсем килә. Менә бүген әгәр дә залны тутырып тамашачы килә икән, театрларга, спектакльләр карарга олы буын, менә булар барысы да без тәрбияләгән тамашачылар. Әгәр дә артистларга көчле кул алкышлары яңгырый икән, менә булар безнең тәрбия җимешебез дип ишемнән мин горурланам. Әлфия апа, сез бит Сабаныкы? Әлбәттә. Сезгә Сабадан булуыгыз ярдәм итәме тормышта? Юк. Минем ялгышып та, ничек дип әйтим, моңынчы инде миңа шундый кирәге булмады. Кирәге булмады дип, әле бит ул кирәк булса да, кем каядыр, кемгәдер барасыңны белергә кирәк. Шулай бит. Минем алай, менә хәзер бүгенге көннәрдә иртәгә берсе көнгә кирәге булулары бар. Моңынчы әле мин аларның ишекләрен какканым юк. Кем белә, әле яшәлеп бетмәгән, бәлки кагырга да туры килергә мөмкин. Дөнья бит бу. Саба белән элемтә бармы соң бу? Бар, әлбәттә. Әлбәттә бар. Менә безнең бу авырулар коронавирус дип куркыттылар бит инде. Менә шушы коронавируслар булганчы безнең анда шундый фанат клубта эшли Хәниф. Хәниф менә шушы театрларда эшли торган нәк менә безнең районнан чыккан артистларның бөтенесен бер сәхнәгә туплап, 2 сәгать ярым, 3 сәгатьлек ел сайын бер Йолдызлар бураны дигән концертлар оештыра торган иде. Аның анда табыны әзер. Анда менә ул гомер буе бер-береңне ишетеп белеп, күреп белмәгән кешеләр, инде яшьләр белән танышасың. Олылар белән инде безнең Әлфия апа исәнмесез дип күрешәләр инде. Ул менә ничектер шундый бер-беребезне белеп кенә түгел, танып кына түгел, хәл-әхвалны белеп, күрешеп, бер-беребезнең исән саулыкларыбызны белдертеп халкыбызга, районыбызга, шундый бер искиткеч фестиваль сыман шундый бер күренеш була торган иде. Менә әле бу елда миңа инде Саба районыннан Әлфия апа, сиңа бит 70, безнең синең юбилейыгызны үткәрмәкче булабыз районыбызда дигән, 24 сентябрьдә дигән миңа нәрсә дип әйтим, чакыру дип хәбәр килде миңа. Шундый миңа хәбәр ташладылар. Димәк, сезнең Сабада бәйрәм була 24 сентябрьдә. Алла бирса, әле аны миңа, мин нишләргә тиешле соң дигән сорау бирдем. Юк, без артистларны да үзебез чакырабыз, бөтен театрлардан дип әйтеп әйттеләр. Хәниф инде ул фанат. Ул сәхнәдә бик аз кешеләргә генә бирелә торган җанын, тәнен биреп, үзен багышлаган кеше шушы хезмәткә. Ул шундый кеше. Авылларда булмаган, менә кичкенә генә авылларда сабан туйлар булмый бит. Шул кичкенә авылларда сабан туйлар оештыра ул. Күз күрмәгән, әллә нинди кеше белмәгән, әллә нинди матур конкурслар уйлап чыгара торган. Аннары аның абысы, энесе шулай ук аның композитор. Алар менә җаннары белән, тәннәре белән бөтенләй шушы иҗатка кирип чумган кешеләр. Әлфия апа, улы буыннан кемнәрне сагынасыз бүген? Безнең бит менә кисәк китеп бардылар. Берсен әйтеп, берсен куя торган түгел. Менә әйтәсем килә, Люция апа Фарсина дигән вакытта, Люция апа ул менә намуслылыкның өлгесе,
затлылыкның үлгісі, сабырлыкның үлгісі, һәм шул ук вакытта шартлатып үз фикрен әйтә белә торган искиткеч көчле шәхсие. Шуннан бик сагынам менә бүгенге көннәрдә шулай ук Әнәс абыйны сагынам. Әнәс абый ничә еллар буе безнең правком председателе булып, шулай ук менә без әйтәсе, без үзебез бит инде кайчан теләсәк шул вакытта директорның ишегенә тибеп килеп кермисең. Без бит инде гади артистлар дигән сыман. Без үз фикребезне Әнәс абыйга җиткереп, Әнәс абыйның аның шушындый бер ни бары була бит менә. Илче кебекме? Әниләрнең өрәге бар дигән сыман име? Аның бары тыңната белдерә торган өрәге. Ул тыңната беләдер Әнәс абый. Әйе, ул чынлап та илче кебек. Илче кебек безнең фикребезне җиткереп, тыңнарлык, ишетерлек һәм тыңнарлык рәвештә җиткерә торган ие. Кайсын әйтсәң, шунысын шулар сагындыра. Бик сагындыралар бөтенесе. Онга теге Шәрифуллин әйтмешли, онга карасаң да юк, соңга карасаң да юк. Кемне уйласаң, бүгенге көндә шул юк. Бүгенге көндә алар безгә бик җитмиләр. Бик каты җитмиләр. Әлфия апа, менә театрда иң өлкән артист булып калу ничек ул? Җаваплылыкмы, вазифамы, әллә нәрсә ул сезнең өчен? Минем өчен әлбәттә бик зур җаваплылык. Зур җаваплылык. Мин менә бүген аңлыйм, шушында абыйлар, Исламия апалар, Хәлил абыйлар өстендә, Әнәс абыйлар өстендә нинди зур җаваплылык торганын. Әмма дә ләкин менә әйтәсем килә, алар иртәрәк китеп бардылар. Да менә шушылар торган баскычка без әле менеп өлгермәгән вакытта китеп бардылар алар. Без әле менә аягыбызны өскә күтәрергә генә әзерләнгән вакытта китеп бардылар алар. Менә безнеңгә ни өчен авыр? Без менә авыррак калдык без. Өлгермичәрәк калдык алар киткәндә. Әлбәттә, бу зур җаваплылык. Чөнки менә һәр вакыт бу дөнья йөзендә бөтен җитәкче әйтәме, кем әйтәме, алар бит һәр кеше үз фикереннән чыгып, фикер йөртеп әйтә. Ә сиңа кирәк шушының урталыгын табып, дөрес юлны сайлый белергә кирәк бит менә шунда. Шушы үлчәү тәлинкәсе өскә дә менеп китмәсен, аска да төшеп китмәсен. Шушы урталыкны табып яшәү, ай-хай, бер дә җиңелләрдән түгелдер дип уйлыйм. Һәм шунда бер ничектә инде аны әйттем, җәгәҗә дип түгел, әлбәттә яшьләрнең дә үзебезнең менә коллективның фикрен һәр вакыт баш миеңдә тотып яшәргә тырышырга кирәк. Әлфия апа, менә үзегез Тинчурин театрын еллар үткәч, 50 ел үткәч, 100 ел үткәч, аның киләчәге булыр микән татар театрының гомумән? Нигә булмасын ди, мин ышанам. Аның киләчәге, аның булуы, булмавы менә бүген бездән тора. Бездән. Менә һәр вакыт әйтәләр, бетте, фәлән, татар халкы инде менә теле бетә. Нигә бетсен? Бетми. Син урамга гына чыгып кара. Безнең хәзер яшьләребез шул хәтле талантлы яшьләр. Хәзер элек менә мин Казан шәһәренә килгәндә ни трамвайда, ни троллейбуста, ни автобуста татарча сөйләшүчеләр юк иде. Күпме генә татар теле бетә дип әйтеп, теге борчылсалар, күкрәк каксалар да дип әйтсәм, юк әле бетми, Алла бирсә. Сөйләшәләр, кая карама, булак буена төш, татарча сөйләшәләр. Сабан туена барасың, татарча сөйләшәләр, әлхәмдүлилләһи шөкер. Нигә бетсен? Театрда шулай.
Театрда бітуі бітмеуі бізден тұра. Біздің тырышшылығыбыздан тұра. Біздің әсәрләрібізден тұра. Біз ғрур халық. Бізге өзіміздің яқшы әсәрләрібіз білән ғрурлана білірге керек. Ғрур халық бит біздің халық. Зиялы халық, ғрур халық. Шушы ғрурлықны башқаларға да шешіп, шундай шәп спектакльләр белән ғрурланып, безнең театр шәшәк ата дип куанырга кирәк. Өметсез шайтан ди. Өмет белән яшим мин. Мин яшим менә хәзер шушы минутта, узган белә түгел. Нинди әсәрләрне куяр идегез театрда? Ой, мин менә мәсәлән, гомер буе хыялландым. Менә мәсәлән, Васса Железнова дигәч әйтәләр. Ул инде шушының хәтле мондый симез, ул шушындый фәлән тегән булгандыр дип. Менә мәсәлән, Англия белән идара итте Тэтчер. Бердә симездә түгел, матур, искиткеч. Әнигә Васса Железнова шушындай булырга тиешле түгел ди. Менә бүгенге көндә шушының хәтле зур компанияларның хатын кызлары әйме, берсеннән берсе әйтеп бетерә торган түгел. Бик матур затлы киенгәннәр, бөтенесе шибәрләр, симезләр дә түгел, шикарныйлар. Менә шушындый Васса Железнованы уйнасым килде. Инде кем әйтмешли, һәрбер артистның үзенең режиссеры булырга тиешти. Инде менә тапталып биткән булса да, минем инде менә хәзер мәсәлән минем яшем җитте. Мин инде хәзер Шыңгыз Айтматовның Алтын айларын уйный торган яшькә кереп җиттем инде мин хәзер. Ул инде минем артисттан гына тормый бит. Әлбәттә, менә минем хәзер шушы юбилеема, мәсәлән, менә bir матур, искиткеч, яхшы bir спектакль куйсалар, әлбәттә, нигә уйнамаска, уйнарым. Менә Нәҗибә апаның Хушыгызда Туфан абыйның уйнады. Гез күз алдымда тотам. Әйе, мин нәкъ ул Хушыгызда Нәҗибә апаны кабатларга теләмим, анда уйнысым килә дип әйтмим. Әмма дә ләкин менә шушындый затлы спектакльләрдә нигә әле уйнамаска? Мин хәзер өлгереп җиткән, әле башым эшли, күзем күрә, дикциям яхшы, бик рәхәтләнеп уйнарым. Әле минем хәзер уйный торган чагым әле. Планнар зурдан. Планнарым зурдан әле. Менә үзегез соңгы арада нинди әсәрләр укыдыгыз? Шулар кызыксындырганнар бармы? Мин менә кем әйтмешли, Айгөл Әхмәтова, драматург, аның әйберләрен укып алдым әле күбәйтеп кенә. Аннары соң яңадан шушы Туфан абый пьесаларын якынча инде үземә, менә әле миңа Илдар Юзиевның сөйгәнемнең туган көнен укып карагыз әле дигән тәкъдим булды. Әле менә аның укып карамадым, әле аны да укырмын. Аннан соң мин үзем русчаны бик каты шәп итеп нитмәсәм дә, әле генә кул астымда бик авыр бер китап «Сила слова» дигән, шушы китапны укып ятам, уртасына җиттем инде. Аннары үзебезнең пәйгамбәрләр турында пророк Мухаммадны 3нче мәртәбә укып чыктым. Мин аннары Рауилә Шайдулловның бер генә китабында калдырганым юк. Аның нәкъ шушындый бик матур Зөләйха күзләрен ача дигәнгә тәңгәл килерлек түгел, аңа караганда фәлән хәтле шәбрәк китабы бар, аны укыдым, аның шигырьләрен укыдым. Әле генә миңа күптән түгел генә менә Алиса үзенең шигырь китапларын тоттырды. Мин аны әле кулыма бер атна элек кенә алдым ул китапны. Һәм аннан бик матур Казан турында, мәхәббәт турында бик матур шигырьләрен таптым да, уку белән генә түгел, шушы матур шигырьләрне мин яратам ятларга. Менә шушыны сайлап куйдым, шушының берничә шигырен ятлап, әлбәттә мин аны кайда да булса әле укырмын.
бик хыялланам. Искә төшерик әле берәр шигырьне. Хәзер бер шигырь. Менә бик бер 10 минут эчендә язып бирде аны Мөдәмил Әгъләмов. Хәзер шуны укыйм. Мин оныттым сине, ә син әрсез. Төшләремә һаман керәсең. Жанның тиленгәнен беләсең бит, арадагы ярны күрәсең. Телгәләнә беткән йөрәгемне учка кысып тагын кабатлыйм. Уйларымнан, хисләремнән китсин. Мин яратмыйм сине. Яратам. Афарин. Шигырьләрем бик күп. Чөнки мин теге безнең ремонт вакытларында аннары мине элек без инде институтта укыганда ук мине үземнең классташым, хәзер ул менә Нәҗип Бәдретдинов телевидениедә эшли, җырлыйга әле тапшыруын алып бара. Минем ул классташым Шабашкага йөрергә мине Нәҗип Бәдретдинов иң беренче алып чыгып китте. Без Ермак буйлап, Сибир, Тобольский, Сибир шәһәрләрен иңнәп буйлап җәйкенә кайта торганыйк. Аннан соң мине Хәмдүнә сабан туйларга Хәмдүнә алып чыгып китә торганыйк. Аннары соң без ремонтка ябылганнан соң әйтәсем килә, мин бик күп кешеләр белән Шабашкаларга йөрдем. Анда һәр вакыт гел шундый шигырьләр кирәк. Әмма дә ләкин, шигырьләр яратам. Әмма гомер буе анекдотлар тыңларга яратам. Сөйли дә белмәдем, сөйләмәдем дә. Мин шундый анекдотлар, шундый кызыклар сөйләмәгәч, җырчыларга анекдотлар, кызыклар сөйли белә торган кешеләр күбрәк кирәк. Мин гомер буе шәп әйберләрне шәп сөйләргә тырыштым. Әлфия апа, бер генә соравым калган тагын. Үзегез катнашмаган кайсы спектакль сезгә ошый театрда? Миңа ошый Туй алдыннан дигән спектакль. Мин гомерем буе хыялландым шунда шушы Йылдыз спектаклен, Йылдыз ролен уйнарга. Мин аны иң беренче тыңладым радио постановка итеп, һәм шунда Наилә Гыраевага гашык булдым. Аның тавышына күрмичә генә. Еллар үткәннән соң инде әлбәттә мин аны ниттем, күрдем. Әмма дә ләкин мин гомер буе ишемнән кешеләр югында, әле мин театрда эшләмәгәндә, яшь вакытта шушы өйдә башыма шилтәр ябып, мендәр өстенә ябылган шилтәрне башыма ябып, йылдыз булып уйный торган идем. Шул спектакль миңа хәзердә ошый. Аннан соң миңа без хәзер инде ул бармый. Бик шәп спектакльләр булды безнең театрда. Итил суы ака турыр. Ул Итил суы ака турыр дигән спектакль бүгенге көндә дә менә шуны уйлаганда мин генә түгел. Менә мәсәлән безнең буын дагы артистларның бөтенесенең дә күңелен дирелтәтә торган спектакль ул бүгендә. Бүгенге спектакльләрдән әлбәттә инде мин үзем уйный торган Алтын көзне яратам. Аны бик яратып уйныйм һәм бик яратып чыгардым. Чөнки ул минем апа белән жизнь. Мин сабага кайтсам, аны минем кулыма нигә каникулга, отпускага биреп җибәрделәр дә, мин аны укыганда уже күз алдымда апа белән жизнь торды. Мин аны шулай чыгардым. Шулай дип килеп чыкты ул минем. Әлбәттә инде мин аны ич яратмыйм. Аннары Зәйниев куйган Илгиз Зәйниевның 3 аршын җир. Менә мин ул 3 аршын җирне кайсы театрда, кайсы җирләрдә генә күрмәдем, әмма шулар арасыннан иң отышлысы һәм иң матуры, иң шәбе безнеке дип уйлыйм. Яратам шул спектакльне. Үзебезнең спектакльләрне яхшы куелган, яхшы куелыштагы спектакльләрнең барысында яратам. Әлфия апа, менә 30 июнь көнне Тинчурин театры сезонын яба. Алла бирсә.
Ал яулык зәңгәршәл дигән опера белән яба. Әйе. Тамашачыларга менә сезон ябылу уңаеннан нинди теләкләр әйтер идегез? Һәм 15 сентябрьдә без сезонны Алла ачабыз. бирсә. Әйе. Аннары августның 20-ләрендә безнең 17-сеннән башлап спектакльләр булачак. Рәхим итсеннәр, әйе. Нинди теләкләр белән битерик икән бу очрашуны? Бу очрашуны нәрсә дип әйтим? Әлбәттә, бик шундый четерекле дисәм четерекле инде, вазгыять шундый заманда яшибез. Бер яктан коронавирус, икенче яктан тагын башка вазгыять. Шулай булуга карамастан әйтәсем килә. Әле яхшы яшим дисәң, халык яхшы яши ул. Позитив булып, бер-беребезнең хәл әхвалларын белешеп, авыртмыйча, сау сәламәт булып, менә спектакльләргә килгәч яңа баштан яшәреп кайтып китәсең. Әле ярый килдем. Килгәнче, инде ярар, килмәсәм ярый дисең дә, килгәннән соң, Аллага шөкер килдем дип үзеңә нәрсәдер алып кайтып китәсең. Шуңа күрә тамашачыларымны бөтен спектакльләргә дә чакырасым килә. Килсеннәр, күрсеннәр. Менә бу ал яулык зәңгәршәл тамашачың генә түгел, минем өчен дә яңалык. Шуңа күрә шушы яңалыкны үзем генә түгел, шушы үземнең тамашачыларым белән дә уртаклашасым килә. Рәхим итегез, бергә карап уртаклашыйк, сау сәламәт булыйк. Шушы җәйге көннәрдә бик күп итеп җиләкләр, яфраклар, үләннәр җыйык. Кышкы көндә сау сәламәт булып, мунча чыккач шушы тәмле яфракларны ичеп, безнең Тинчурин театрында матур спектакльләр карап, куанып, исән-сау булып, тагын да яшигәле. Тамашачыларым, сезгә рәхмәт. Сезне бик яратам.